Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Заманында мин айна 3 мәртәбә юлга чыга торган идем. Хатыным чемоданны тутырып җибәрә, мин кайтарып аударам. Төзелештә талкач дигән профессия бар иде. Әнә шул талкачлык мине материал табарга илнең төрле якларына куа иде. Әйе, бар иде тәгәрмәчләр өстендә үткәргән күңелле дә, мәшәкатьле дә заманалар. Үзем белән бергә төзелеш трестында эшләгән кайбер иптәшләремә сәерсенебрәк карый идем. Гомер буе бер генә мәртәбәдә читкә чыкмыйча, өйләрендә бикләнеп ятулары гына җитмәгән, ел буена бер мәртәбә бирелә торган ялларын да, ишек алдында карт-коры эшсез алабайлар белән домино сугып, я булмаса берәрсенә бакча йорты салышып, тилергән сыер сөте чүмереп үткәрәләр. Кара диңгезгә, я булмаса Балтыйк буена барсалар, һич югы Идел теплоходында сәяхәткә чыксалар, дөньялары киңәеп, күңелләре ачылып кайтырлар. Чит-ят җирләрне күреп, башкаларның яшәү рәвешеннән гыйбрәт алырлар иде. Ә үзем 6 дистәне тутырып пенсияга чыгуым булды. Өй эчендә бикләндем дә калдым. Кая ул юл йөрүләр? 2 аякның берсен дә атламыйм. Әнә яшьләр йөрсеннәр. Яшьләр рәхәтләнсен хәзер. Шулай аяк терәп өйдә утыра торгач, 3-4 елым искән җил кебек кенә узган да киткән. Юк, мәйтәм, ярамый болай, Хуҗа Әхмәт. Мүкләнеп өйдә яту иратка килешә торган эш түгел. Дөньяда ниләр барын карап кайтырга кирәктер бит сиңа, бабакай. Дөресен генә әйткәндә, юлга чыгарга теләү дөнья күрәсе килүдән генә түгел иде. Гаилә тормышы ул шундый инде бер әкәмәт. Хәтта ки иң тату гомер кичергән ир белән хатын да гел бергә булып, иртәсен дә кичен дә гел бер-берсен күреп арый башлыйлар. Андый чакта чүт-чүт кенә булса да, бер айга манда, ай ярымгамы аерылыбрак торганың хәерле. Ә бер-береңнән тую пенсионерлар гаиләсендә аеруча сизелә торган нәмәстәкәй ахрысы. Ник дип әйткәндә, эшкә йөргән чакларда син үзең дә, корткаң да көн сайын бер-береңне 8-10 сәгать күрми торасың. Ә пенсионерлар иртән торса, кичен ятса, һаман бергә. Өстәвенә бер артист әйтмешли, характер дигәннәре дә мыекка чорнарлык булмаса, юк талаштыра, бар яраштыра дигәннәр борынгылар. Ә хәзергесе көндә барлык юк, юклык бар заманда ит алырга чыксаң да, шикәр алырга кузгалсаң да, чиратларда тора-тора нервларың бозылып бетә. Мин анысы үзем компанейский мужик. Кеше янына чыкмасам, җыелып торган төркемнәрдә күренмәсәм, эшләгән эшем, бәхетле картлыгым белән бер мактанып алмасам, эшем күбә, ашым аш, йокым йокы түгел. Ә минем Заһидә бануның ел буена бер кеше күрми торса да исе китми. 35 ел буена китапханәдә эшләп, ул мөгаен халыктан арыгандыр. Син аңа китап бир, маҗаралысын, фантастикалысын. Телинкәсендә ашы, алдында китабы булыр. Савыт сабасын юып, янәдә көндезгә дигән ашын кәстрүл белән плитәгә куйгач, ит пешкән арада телевизорын кабызып җибәр, үзе йомшак кәнәфигә чүмәшеп, янында йокымсырап утырган Мыраужанын сыпра-сыпра, оныгына бияләй бәйләп, рәхәтләнеп утырыр. Телевизорны минем җенем сөйми. Әрәмгә узган көн дип саным мин аңа багынып утыруны. Әрле-бирле селкенеп акырган дуамал артистлардан колаклар тынып бетә. Әнә шул акыру-бакырулар мине шул хәтле дә ардыра.
ялангач марҗаларның болганулары шул хәтле дә кысасыны китерә. Мин ихтыярсыз, әнисе, туктатып булмыймы шуны? Колак барабаны шартлый бит инде аларның акыруларыннан дим. Заһидә бануның нервысы борын очында гына. Әй, тәмам теңкәгә тидең инде. Озакламый синең ул мыжыклыгыңнан миндә аллергия башланыр, мөгаен. Ах, шулаймыни? Аллергия башланамыни? Алайсам, әнә шул кыланчык артистларың белән берәр ай үзең генә утырып кар әле. Мин профсоюз җан кисәкләремә барып, берәр санаторийга путевка юллап карыйм. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Мактанып әйтүем түгел, шөкер, авторитетсыз яшәмәдем. Казан каласында сугыштан соң салынган йортларның күбесендә минем өлеш бар. Совминга барасыңмы, Сабескамы яктырып каршы алалар. О, Хуҗа Әхмәт Нури Әхмәтович, ни хәлләрдә яшисез, ниләр җимертәсез, әллә путевка мазар юллап йөрүгезме? Гел шулай. Җылы сүзе дә табыла, путевкасы да. Бу юлы да Мәскәү янына бер путевка юллап бирделәр. Рәхмәт аларга. Бу мыжык карт телевизорчы кырткасыннан котылып торсын әле дигәннәрдер инде. Барам, Ходай кушса. Баш каланы да күрермен, бер уңайдан нервларны да ял иттереп кайтармын. Киттем. Алай дигәч тә бик ашыгып китеп булмады. Ник дисәң, булак буендагы предварилка кассалар янында билет алырга 2 сәгать чират тордым. Дөрес, бер ай алдан заказ биреп куйсам, өйгә дә китереп биргән булырлар иде. Ләкин бит корткам, Заһидә бануның аллергия дигән сүзе бавырыма ук килеп кадалды. Китәргә икән, китәргә. Үпкәләгәнне сиздереп, үкендерерлек итеп китәргә. Чиратта 2 сәгать торсам тордым, билетны эләктердем. Нинди көнгә диген әле. Нәкъ менә 8 март көненә Татарстан поездына. Купейный вагон өчендә, алдан алган өчендә акчамны жәлләмәдем. Пенсионерлар мискин халык дип мыскыл итәргә ашыкмасыннар әле. Кап-кара, озын кирфекле, бите аллы-гөлле буяуларга манылган чибәркәй миңа билетны тоттыргач ни өчендер картлык галәмәтедер ахрысы. Кабат сорыйсы иттем. Чибәркәем, тагын бер карале, булмаса, чыннан да купейни дигәннәреме бу? Упши мазарга гына түгелме? Сез нәрсә, папаша, көләсезме миннән? Общий вагонга кем инде билетны купейни бәясе белән сатсын ди? Нигә ачуланасың, чибәркәем? Сорарга ярамыйм әллә? Ул арада минем артта торучылар тавышлана ук башладылар. Нәрсә этенеп торасың инде, кәҗә катыгы? Алдың билетыңны сыпырт, кара син аны чибәр кыз күрдем дигәч тә. Силәгәен җый алмый, карт быргыч. Алар эт кебек өреп калды. Мин әйләнеп тә карамыйча чыгып киттем. Урамда кар ява. Иртәгә Мәскәүгә. Кайта-кайта хафага калдым. Нигә дип әле мин 37 ел бергә гомер иткән карчыгымны калдырып, нәкъ менә хатын-кызлар бәйрәме көнне чыгып китәргә тиеш. Юкка кыбырсым түгелме? Өемдә, корткам Заһидә бануым янында тыныч кына, ипле генә радио тыңлап яки телевизор карап утыруыма ни җиткән? Менә син, олы тиле, тора торгач тажагун дигәндәй, юлларны кар күмгән яз башында кем инде ял итәргә дип юлга чыга? Кояшлы май, чәчәкле июнь, җимешле август яки сентябрь беткәнме ни сиңа? Нәрсә ки барга әле менә? Дублёнканы кисәң, авыр, тирләтер. Көзге пальтоны гына киер идең, суытып җибәрмәгәе. Хәзер бит аның көненә дә
ышаныш юк. Галәм тулы спутник. Күк гүмбәзен быраулап тишеп бетерделәр. Шуның аркасында табигать көйсезләнә. Кыш уртасында яңгыр, июньдә кар бураны. Уйлый-уйлый уйдарман булырсың. Иртәгә китәсе. Иртәгә дигәнне иртәгә генә бит инде ул. Йоклап кына торасы. Хатын-кызлар бәйрәме белән котларга дип чыксам, кухняда Заһидә бануым элгечләргә элгән бер дистә чиста күлмәк тотып тора. Үзеңә кирәкне сайла янәсе. Чырай тынык, иреннәр кысылган. Алдым күлмәкләрне. Барысын да алдым. Юлга ризык әзерләргә боердым. Күмәчен, майын, күкәен әзерлә, жәлләмичә сал дидем. Ярар, диде Заһидә бануым. Мин әйткәннәрнең барысын да кәгазьгә төрде. Итле пәрәмәч пешерергә дә өлгергән икән, аларын да салды. 5-6 алма да өстәде. Юлдашларыңны сыйларсың, бәйрәм бит дигән була. Заһидә бану мине троллейбуска хәтле озатып куйды. Үзе белән Мыраужаны да чыккан иде. Мин троллейбус ишегеннән кирип китүгә, Мыраужан минем арттан сикермәсенме? Заһидә бану аны тилмереп, каушап чакыра. Төшми генә бит Мыраужан. Заһидә бануым үзе килеп керде троллейбуска. Ул арада Мыраужан утыргыч астына шылды. Ярар, 1 квартал озата барыйм инде, диде карчыгым үзен юатып. Әнә, Мыраужанның да синнән айрыласы килми. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Троллейбус кузгалмый. Халык көлә. Ай-ай, үткен песи булып чыкты бу. Бабасын бигрәк ярата ахрысы. Күрәсең, хуҗасы әйбәт кешедер. Бу сүзләр минем йөрәккә сары май булып ягыла. Үз алдыма мыек астыннан гына елмаеп утырам. Заһидә бануым дәшми. Ул арада Мыраужан утыргыч астыннан чыгып, әбисе янына килде. Заһидә бану аны кулына алып, автобус йөртүче янына китте. Инде ябылып өлгергән ишек көтмәгәндә ачылып китте минем корткам. Песин күкрәгенә кысып тоткан хәлдә ачык ишектән төшеп калды. Шул рәвешчә төшеләнми нитми, бер-беребезгә юри-мары сүзләр әйтмичә генә айрылдык. Вокзалга килсәм, халык, кая ашкына дигән әдәм баласы. Бәйрәм көнне өендә утырса ярамый торгандыр шул. Чемоданымны аяк янына куеп, стенага сөялдым. Ник кузгалдым соң мин дип үкенеп торам. Җитмәсә бит әле билет та югары урынныкы. Ярыйла берәр мәнле егет яки кыз бала туры килеп урын бирсә. Андыйлар сирәк хәзер. Көндез шәм яндырып та табалмассың. Яшьләр дорфаланды. Әдәп дигән нәрсәне онытты. Поездның беренче юлга туктаячагын хәбәр иттеләр. Бераз гына сабыр иткәч, халык ташкынына ияреп, урамга чыктым. Үземнең 12нче вагонымны эзләп табып, 22ле урын булган купега килдем. Астагы урыннарның хуҗалары инде килгәннәр. Берсендә 5 яшьләрендәге улы белән яшь бер әти утыра, икенчесендә кара күл пальтолы, кара шәлле юантык кына бер әби чемоданын урнаштыра алмыймыштыр ди. Купега ни кирип, ни чыгып булмый. Беттем әйтәм, Хуҗа Әхмәт. Калдың син булмаган сакалыңны селкетеп. Буларның берсен дә тоташ карадан киенгән юан әбекәйне дә, яшь әти белән малайын да өстәге киштәгә менгезеп булмаячак. Ипләп кенә үзең күрмәләрсең, үзең, Хуҗа Әхмәт. Купеда гаять бер күң. Өсне алмаштырып аласы иде бит. Кап-кара шәл бөркәнгән әбекәем ниһаять чемоданын
утыргыч астына урнаштырды. Каракүл пальтосын да шунда, чемоданы өстенә куеп, утыргычның капкачын япты. Мин бер катлы бәндә, ул инде хәл алырга коридорга чыгар дисәм, әбекәем урын җәясе утыргычка җәйлеп утырды да, кызарып тирләп беткән битен шәл чите белән бер дә генә ашыкмыйча сөртә башлады. Кайчандыр әле сугыштан соң, 50нче еллар башында мин Европада йөреп тә гынахсы юк бер төк тә дигән шигырь юлларын исемдә калдырган идем. Менә хәзер үзем бер төк тә гынахсыз көе бер купеда басып торам. Пальтоны салып шигә элдем элүен, бүрекне дә үземә тиешле өске киштәгә ыргыттым, ә өсне алмаштырырга җай юк. Җылы джемпердан тиргә батып утырам. Җитмәсә тагын шалбар астыннан юл пижамы да кигән идем. Янәсе алай иткәч, шишенергә ансат була. Инде тир маңгайдан биткә ага башлады. Әбекәем рәхмәт яугыры чыкмый гына бит купедан. Кара шәл бөркәнгән, кара йон күлмәк кигән көе утырыпмы утыра. Төсе битенә, килеш килбәтенә караганда урыс карчыгы булырга тиеш. Мин аңа урыс чалатып, «Анакай, зинһар гафу итегез, биредә бигезсе, өсне алыштырып аласы иде бит» дидем. «Я Алла, кичерегез зинһар, кичерегез, кайгы хәсрәттән мием түнгән, кара инде син аны, кара инде» дип сөйләнә әбекәйбез коридорга чыгып китте. Яшь әти дә, мин дә өсләрне алмаштык. Юл пижамыннан иркен һәм рәхәт булып калды. Тигәле күңелдәге борчылу бетмәде. Кара шәлдә бекәйнең кайгы хәсрәттән мием түнгән дигән сүзләре кигән икмәктәй күңелдән китми саклана. Ниткән кайгысы бар икән әбекәйнең. Сәер бер гадәтем бар. Борчулы яки аңлаешсыз сүз ишеттемме, төбенә төшмичә һич туктый алмыйм. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Вагонның озата баручы апасы, урыслар да татарлар да аны проводница диләр. Билетларны барлап, урын җир өчен акча җыйгач, нәкъ чәй вакытында 4нче пассажирда килеп җитте. Ул әле яше ягыннан 45ләр тирәсендә генә булса да, каты кыл чәче һәм мыегы инде шаларган, интеллигент кыяфәтле, нечкә муенлы бер кеше булып чыкты. Поезд кузгалган чакта гына кайсыдыр бер вагонга сикереп утырган да, хәзер үз вагонын эзләп тапкан икән. Башында аның затлы мехтан тегелгән кепка, өстендә үзенә бик тә ятышып торган көрән су пальто, кулында артык зур булмаган саквояж иде. Соңга калганы өчен купедагылардан гафу үтенеп, саквояжын өстәл астына куйды. Үз киемнәрен мәшәкатьсез нисез генә әллә ни арада шигә элеп өлгерде. «Сез чәегезне иркенләп эчегез, мин азактан эчәрмен» дип, ул коридорга чыгып китте. Берәр чынаяк чәй чүмергәч, яшь әти Мансур һәм аның улы Рөстәм шундук урын өстенә сузылдылар. Малае башын тәрәзә ягына, әтисе ишек ягына куеп, валет булып яттылар. Улы белән берничә сүз әйтешүләреннән мин Мансурның төзелештә шофер булып эшләвен аңладым. Әби чәйне озаклап эчте. Хуҗалык букчасыннан ул алмалар да, конфетлар да, хәтта чәкчәк тә чыгарды. Миңа да тәкъдим итеп кыстап карады. Интеллигент әфәндебез тагын югалганга, шофер белән улының инде күзләрен йомып ятканга, әби белән без өстәл янында икәү генә торып калдык. Әбинең табынга куйган чәкчәгенә игътибар итеп мин сорап куйдым. «Сез, анакай, Казаннанмы?» Мин моны сүз башлар өчен әйттем. Әби сискәнеп башын күтәрде.
әйтмәгез миңа шул каһәр суккан казаныгызны. Тавышы бик тә кырыс, рәнҗүле иде. Миңа Казан каласын җанымнан да кадерлерәк күргән, 40 ел буена аның йортларын ишәйткән кешегә, ташчылар мастерына, бу сүз бик авыр тоелды. Малайлы әти шофер Мансур да урыныннан торып утырды. Нишләп алай әйтәсез, анакай, дидем мин ипләп кенә. Казанда сеңлемне җирләдем. Андый вахшилекне бер кайда да күргәнем булмады. Сез Казанда тормыйсызмыни? Тормыйм. Торырга да язмасын, диде әбекәй һәм күтәрелеп безгә карады. Ул бик калын пыялалы, мин устырмагайын, күзлек кигән. Зурайткыч пыялалар аркылы аның кап-кара күзләре җемелдәүксез, нурсыз булып күренәләр. Өстәвенә алар гадәттә булмаганча зур, 5 мәт төймәсе чаклы бар иде. 75 яшьләр чамасындагы тоташ кара киемле ул карчык миңа отыры сәер, хәтта куркыныч шомлы булып тоела башлады. Кайда яшисез соң сез, дидем мин, җепнең өчен югалтмаска теләп. Тбилисида яшим. Күптәнме? 40 елдан артык. Әйе, 40 елдан артык. Милләтегез грузинмыни? Юк, мин урыс кызы. Ничек соң сез Грузиягә эләктегез? Сеңлегез Казанда яшәгән икән бит. Язмыш мине Идел буеннан Кавказ таулары арасына илтеп ташлады. Сугыш беткәч. Сез Казанда туып үскәнмени? Туын мин Казанда тудым. Петроградта тордым. Хәзергәчә әйткәндә Ленинградта. Сугыш вакытында эвакуация белән Казанга эләктем. Татарлар мине сыендырдылар, заводта эш бирделәр. Алар мине яратып, Марҗа апай Петровна дип йөртәләр иде. Мин дә яраттым аларны. Кунакчыллыкларын, кеше хәленә керә белүләрен яраттым. Дин тотуларын, чиста пөхтә булуларын яраттым. Шайтан башка, җен башка ди халык. Безнең диннәр бит аерым, аллалар аерым. Дөрес әйтмисез, аллалар аерым түгел. Аллалар бер үк, исемнәре генә башка. Кызык, бу минем өчен яңалык, дидем мин. Әби минем күңелемне шул сүзләре белән бөтенләй биләп алды. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Мансур да әбинең сүзен колак салып тыңлый икән. Мин бирәсе сорауны бу юлы әбигә ул бирде. Казандагы күршләрегез күңелегезгә якын булгач, ник киттегез соң сез, Петровна, Казаннан? Миңа күзләремне дәваларга кирәк иде. Сезгә җылы якта яшәргә кушабыз, юкса сез биредә бөтенләй сукраерсыз, диделәр врачлар. Һәм мин киттем. Сугыш инвалиды иремне җитәкләп. Алай икән, диде Мансур башын чайкап. Сез, Петровна, Казандагы нинди вахшилек турында әйттегез соң? Әби калын пыялалы күзлеге артыннан зур кара төймә төсле нурсыз күзләрен Мансурга төбәде. Казан вахшилеген әйттем. Самасырова дигән төштә шәһәрдән 20 чакрымнар ары яңа зират ачканнар. Сеңлемне шунда күмәргә рөхсәт иттеләр. Арча кырында урын юк. Анда хәзер бик зур түрәләрне генә күмәләр икән. Ни хәл итмәк кирәк? Самасыровага риза булдык. Менә мин шунда инде юлчы туганнар, тәртипсезлекнең, вахшилекнең нәрсә икәнен белдем. 12гә катафалка чакырдык. 2гә китерделәр. Киттек Самасыровага, сәгать 3 тулганда килеп җиттек. Инде безне ник соңа калдыгыз дип шелтәли башларлар дип торсак, кабер әле әзер түгел. Азатта килүчеләр туңы бетте, юеш, кар ява. Биредә янә дә сәгать буе көттерделәр. Ярый әле бер карт хәлебезгә керде. Сез, кадерлем, гафил булмагыз. Кабер казучыларның башлыгын күреп сөйләшегез. Алар акча төрткәнне көтәләр, диде. Без бит инде аның өчен акча түләдек, менә квитанция да бар, дидем мин. Ул квитанцияңны кесәңә яшер, кабер казучыларның кулына тоттыр акчаңны, диде карт. Барып белештем.
Өстәмә 200 сум акча каердылар. 15 минуттан кабер әзер булды. Баксаң, аны әллә кайчан казып куйганнар. Төбенә әзер түгел дип әйтер өчен балчык кына куйганнар икән. Кабер димәсәң, хәтере калыр. Берсенә берсен терәп казыйлар. Чардуган да куйдыртмыйлар, таш та. Адәм мәсхәрәсе, вахшилек. Андый хәлне кайда күргәнегез бар? Күр дә тор. Бер 10 елдан бульдозер килер дә, каберләрне җир белән тигезләп китәр. Анда ук дуңгыз абзары салырлар. Әнә бит, гидростанция салучылар күпме зыйратны җир белән тигезләделәр. Әле күпме актардылар. Сөякләре җир өстенә чәчелеп калды адәм балаларының. Шундыйларны ил буйлап санасаң, күзең маңгайыңа менәр. Ил буйлап шул дидем мин. Хәзер бит мәйтне барлык шәһәрләрдә дә бездәге төсле күмәләр. Озакламый аларны яндыра башлаячаклар әле. Бер кешедән бер уч көл калачак. Шуны тартмага салып туганнарына тапшырачаклар. Юк, диде Петровна башын чайкап. Мәйтне бөтен җирдә дә алай күммиләр. Былтыр мин Тбилисида иремне җирләдем. Нәкъ шул сүзләрне әйткән чакта 4нче юлдашыбыз кайтып керде. Урынга утырып, шыпырт кына тыңлый башлады. Табутны имәннән, мондагы төсле гади тактадан түгел. Күпме тора, диде 4нче юлдашыбыз. 1000 тәңкә. Кабер казыганга дидем мин, сабырсызланып. Анысы да 1000 сум. Ләкин инде мондагы төсле көттөрмиләр. 2 мәртәбәдә түләтмиләр. Тимер бетоннан коеп, чардуган утырталар. Дөрес, бик матур. 2000 тора анысы. Бик кыйбат түгелме, диде Мансур, башын кашып. Ул 4нче юлдашыбызга таба борылды. Сезнеңчә ничек? Табут, кабер, чардуган 4000 сум. Әлбит аның катафалкасы, автобуслары, виноклары, поминкасы бар. Һәммәсе күпмегә төште, Петровна. 15 меңнәргә җыелгандыр. Кайчанга акча белән? Кайчанга акча дип. Былтыр дип әйтеп торам бит. Мансур акчаның бәясен арзанмы, кыйбатмы икәнен аракы белән генә шутлап алырга өйрәнгән иде. Былтыр. Димәк, 87нче елны. Ул чакта аракының бәясе күпме иде? Ярты литры 5 сум. Сез, Петровна, инвалид ирегезне күмгәнгә 15 мең сум түләгәнсез. Кыйбатка төшкән сезгә үлем. Шулай түгелме? Дип ул 4нче юлдашка дәште. Тегесе гамсыз гына әйтеп куйды. Белмим. Әлегә туганнарымны күмеп караганым юк. Тыңгысыз Мансур әбигә борылды. Бик кыйбат бит, Петровна. Талаганнар бит сезне. Көпә көндез кычкыртып талаганнар. Сез ни сөйлисез дип сүзендә нык торды әби. Аның каравы кешечә булды. Акча жәл түгел. Мин аны каберемә алып китә алмыйм бит. Күмгәнгә барлык расходы 15 мең. Саклык кассасындагы ярты акчамны алдым. Ирем өлешен, поминкасында кешечә үткәрдем. Бөтен нәрсә бар анда. Кара икра, кызыл икра, ак балык, кызыл балык, җиләк җимеше, терәсә кайсы кибеткә кер, агы да, шәрабы да, коньягы да тулып тора. Теләмисең икән, күршеләрдән алаласың. Мин 200 литр алган идем. Поминкага да 7сенә, 40-на да җитте. Рәхмәт грузиннарга. 100дән артык кеше чакыра алдым. Барлык күршеләребезне. Монда Казанда күршеләр дә кермәде. Хәер, эчемлеге дә юк иде инде. 2 көн рәттән чират тордым. Киреп кенә җитәм, аракы бетә дә китә. Арткы ишектән ниндидер шикле адәмнәр ящиге белән ташыйлар. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Интеллигент авыр гына көрсенеп өстен шишенә башлады. Әби коридорга чыгып китте. Мин үз уйларыма бирелдем. Безнең төзелеш трестында бер кешене күмү нибары
150 сумга төшә. Машинаны трест бирә. Табут мазарын, кабер казытуын трест түли. Шешекләр китерә, өстәвенә искә алу мәҗлесендә үткәреп бирә. Олыгайган көннәремдә мин мәрхүмнәрне соңгы юлга озату комиссияләрендә эшләдем. Һәммәсе кешечә, шәфкатьле итеп башкарыла торган иде. Ә монда 150 сум хакында түгел, 15 мең хакында сүз алып бара әбекәй. Ай-ай, кая бара бу дөнья? Ник шул кадәрле дә бозыла? Шулай да, без Казан кешеләре әби сөйләгәннәрнең дөреслеккә туры килүен белсәк тә, үзебездә соңгы елларда перестройка дигәннәре башлангач, андый хәлләргә тарысак та, әби әйткән гаепләрне барыбер өстебезгә алырга теләмәдек. Казанны яманнау, аны кешелексез, мехербансыз итеп чыгару белән күңел килешми иде. Һәммәбез тагын купега җыелгач, мин түзмәдем. Әбигә тагын сорау бирдем. Сезгә ничек дип дәшик без, әбекәй? Петровна дидем бит инде. Әйтегез әле, Петровна, сез үзегез кайдан? Каян булыйм ди инде мин? Казаннан әлбәттә. Гафу, сез бит Ленинградтан дидегез. Беренчедән, мин Ленинградтан димәдем, Петроградтан дидем. Икенчедән, анда минем иремне, инженерны эшкә җибәргәннәр иде. Германия бәреп кергәч, иремне сугышка алдылар, ә мин балаларым белән Казанга күченеп кайттым. Үземнең туып үскән калама. Мин бит Булак буенда үстем. Казан мин үскәндә мәхәббәтле иде ул. Җәен без Кабан күлендә көймәдә йөзә идек. Җырлар җырлап. Кышын Кабан күлендә чаңгы ярышлары уздыра идек. Ә күпме балыкчы анда балык тота торган иде. Ә бәләкәй кибетләр, киосклар белән яр буе тулы иде. Нинди генә тәмле әйберләр юк иде анда балалар өчен. Ә хәзер нәрсә бар? Я әйтегез, нәрсә бар? Аны бит бозганнар, йолкыш хәленә калдырганнар. Булсын иде шундый диңгез чаклы күл башка берәр капиталистик илдә. Мөгъҗизалар ясарлар иде аннан. Акча сугып ятарлар иде. Кабан, ай, Кабан, нинди матур, сихри күл иде бит ул, аккышлар йөзә торган. Иң матур калаларның төшенә дә керми андый күлләр. Җитмәсә каланың нәкъ урта бер җирендә. Булакны пычратып бетергәнсез. Күл буена ниндидер элеватор салып куйгансыз. Театр дигән булалар әле шуны, милли театр имеш. Салгач, әнә оперны төсле, колонналы итеп, патша сарайлары төсле итеп салырга иде аны. Ул гынамы? Казанда бит сез итне талонга аласыз, майны талонга, хәтта аракыны да талонга, хурлык. Ә бит бездә, Тбилисида аларның берсе дә талонга түгел. Кышкырт ите, сыер сарык ите, дуңгыз ите. Хәер, сыер ите азрак, дуңгыз ите. Hey, дип кабынып китте Мансур. Безнең республика Мәскәүне туйдырмаса, Иваново, Тула, Сперлау кебек аш калаларны туйдырмаса, без үзебезнең итне экспортка да чыгара алыр идек. Ул гынамы дидегез сез, хөрмәтле Петровна? Мин дә бит ул гынамы дип әйтә алам. Безнең нефть белән СССР державасындагы 3 моторның берсе эшләде. Безнең газ Европаның яртысын җылытып килде. Ә Шаллыдагы КамАЗ кайда бар андый гигант? КамАЗны бөтен ил салды, Совет державасы. Ә кая салды? Кем исәбенә? 5 ел буена без торак җитештерүне ничә мәртәбәләр киметеп килдек. Мин менә төзелештә эшлим. Белеп сөйлим. Меңләгән төзүче, нефтче, завод эшчесе КамАЗ аркасында фатирсыз калды. КамАЗ ул безнең менә монда утыра, дип Мансур кулы белән муйнына сызып күрсәтте. Безнең мех фабрикалары, без үстергән икмәк, компрессорлар, самолет-вертолетлар, теләсәк, без дә мактан алабыз.
шуларның барысы үзебезгә булса, беләсезме, нинди куәтле булыр иде безнең республика. Сезнең ул гөрҗиләрегезне 10 мәртәбә сыртына салыр идек. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Алай ук сикермик дип каршы төште интеллигент. Менә мин инженер-химик. Шул ук вакытта технологта, институтта укытам. Мин нәрсәнең нәрсә икәнен аңлыйм. Шулай ук исәпли дә беләм. Әйе, без илгә күп нәрсә бирәбез. Кара алтын, йомшак алтын, ягъни мех. Дөнья базарларында без мех буенча 16 гран-при алган республика. Буларның барысы үзебезгә булса дибез. Ә сез КамАЗның 7 миллиард сумга төшкәнен беләсезме? Беләбез, диде Мансур, үҗәтләнеп. Аны СССР державасындагы барлык халыклар салганын беләсезме? Станокларны, вышкаларны кем кайтарганын беләсезме? Барлык техника, җиһазлар илнеке. Без аларга түләргә тиешме? Шулай булгач, булар барысы безнеке дип әйтә алабызмы? Әйтә алабыз. Яна үгез кебек башын чайкап алып, каршы төште шофер егет Мансур. Мин 1980 елда Мәскәүгә бардым. Хөкүмәт делегациясе составында Татарстанның 60 еллыгын үткәрүдә катнаштым. Республиканың җитәкчеләре бар иде, сәнгать осталары бар иде. Ленин орденлы шофер, КамАЗны төзүче дип мине дә алып бардылар. Мин әле КамАЗны гына төзүче түгел, Түбән Каманы да төзүче, химия комбинатын. Менә шунда бер докладчы, гади гына докладчы түгел, обком секретаре. Икенчесеме, өченчесеме, вообще идеология секретаре безнең республика ирешкәннәрне Мәскәүләргә аңлатып йөрде. Намуслы кеше икән. Дөресен дөрес әйтеп әйтте. Безгә, диде, совет власте барысын да бирде, диде. Тик без, Татарстан җитәкчеләре, власть биргәннән файдалана гына белмәдек. Без илгә 2 миллиард ярым тонна җир майы бирдек. Без шул байлыкның 1% да Татарстанны бетон юллар белән уратып алала идек. Эшләмәдек. Без нефть кудык, Европага, азатлык илләренә рекордлар ясадык. Алтын йолдызлар алдык, әмма юлларны оныттык, диде. Демәк ки, халыкка изгелек эшләмәдек, диде. Һай, алтын сүзләр, татарның тау төшкәч килгән акылы. Менә сез әйтәсез, КамАЗны бөтен ил салды. Илдәге гигант державадагы бөтен халык салды дисез. Ә нәрсәгә кирәк иде Кама Шулман буйларына бөтен илнең халкын җыю? Беләсезме, иптәш Чайрушин, мин сезне беләм. Мин сезнең халык алдында чыгыш ясаганыгызны да ишеткәнем бар. Кама Шулман төбәгенә бөтен ил халкын җыю, татарны сыйклау өчен, татар мәктәпләрен ул төбәктән кысрыклап чыгару өчен эшләнде. Безне мәктәпсез калдыру, милләтнең рухын буу өчен. Стоп, тирән кирдек без мәсьәләгә, диде химик-технолог Чайрушин, барлык сөйләгәннәргә йомгак ясап. Кешеләргә илне тәнкыйтьләү, Мәскәүне тәнкыйтьләү, үзебезне алда гөл итеп күрсәтү шире йокты. Тәнкыйть шире, мактанчыклык шире. Этте дә тәнкыйтьле хәзер бетте дә. Петровна әйтә, Казан начар ди. Ләкин ул сугыштан соң бездә үсеп чыккан баһадир калаларны күрми. Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт, Лениногорск, Җәлил, Азнакай, Актүбә, Баулы. Борынгы бөгелмәләр, алабугалар, чистайлар нинди зурайда. Шофер Мансур бөтенләй ярсыды. Зур кара йодрыгын юмарлап, урыныннан ук торып басты. Төкерим мин синең ул калаларыңа, белдеңме? Халыкны газга тынчыктыручы бит алар, чишмәләребезне пычрату бетерүче. Күпме елганы, күпме урманны йоттылар алар. Юлсыз авылларына тузан йота. Соумчы кызлар язын көзен билдән пычрак йыра. Күпме машина чакыр-чакырларда, казылмаларда авып эштән чыкты. КамАЗның кольцевой юлы кебек тагын 1-2 магистраль сузылса,
күкрәп яшар идек без. Гариф Ахунов. Кыйбатка төшкән үлем. Йокларга кирәк иде инде. Бәхәснең чиге булмаячак. Петровна түтәй үзенең кыйбатка төшкән үлеме белән, сеңлесен һәм ирен җирләү хакындагы кайгылы хикәясе белән һәр кайсыбызның йөрәгендә яткан яраны казып чыгарды. Вакыт соң, ятмый булмый. Шофер Мансур улы янына сузылды. Әби үз урынына чумды. Без Шәйрушин белән югарыга үзебезнең киштәләргә үрмәләдек. Төнге сүлпән утны гына калдырып, Шәйрушин белән без әңгәмәнең икенче өлешен башладык. Шапыр тавыш белән бер-беребезгә булыша-булыша көндәлек матбугатка, журналларга, сугыш корбаннарына, архипелаг гулагларга кирип чыктык. Сүз гадәттәгечә Сталинның явызлыгына килеп терәлеп сүнде. Иртәгесен кәеф беребезнең дә әллә кем түгел иде. Чәйне сүзсез диярлек эчтек. Петровна башына кара шәлен ябынган, өстенә кара траур күлмәген кигән. Ул аны үзенең әйтүенә караганда ел буена киячәк әле. Сугыш чоры тәмукларын үз башыннан уздырган, авыру ирен багып, шифаханәдә 50 еллар шәфкать туташы булып, 75 яшенә тикле килеп җиткән бу әби урыс халкының борынгы йоласын кабергә чалып барачак. Аның җаны шәфкатьлелек дигән бөек сыйфатның адәм балаларында бетә барганга рәнҗи. Шәйдән соң коридорга чыкмады. Иягенә таянып, күзләрен йома төшеп, мәләкәй өстәл янында ялгызы гына моңаеп утырды. Мансур, аның улы Рөстәм, Шәйрушин һәм мин дүртәүләшеп, тәрәзәдән кырларга, поезд яныннан йөгереп артка калган нарат һәм чыршы ябалдашларына, өй түбәләренә бүген төннә утырган ап-ак карга сокланып карап бардык. Мәскәүгә җитәрәк, без тагын купега җыелдык. Сез, Петровна, Мәскәүдән Тбилисига китәсездер инде. Самолет белән очасызмы? Поезд белән кайтасызмы? Самолетны бик авыр кичерәм мин. Поезд белән кайтырмындыр. Билет алаларсыз микән дидем мин, кайгылы әбинең хәленә кереп. Билетым бар, шөкер. Безнең Казанда ул хәлләр тизрәк эшләнә икән. Кавказда кыенрак. Анда гел акча төртергә кирәк. Ә монда кичтән барып кассирга әйттем, иртәгәсенгә билетымны компостировать итеп тә бирделәр. Әбекәйнең бу сүзләре өстәвенә аның аларны Шәйрушин кебек бер иманга гына табынган аппаратчик алдында әйтүе күңелгә җылы кертеп җибәрде. Мәскәүдән нинди поезд белән китәсез? Мәскәү Тбилиси поезды. Килгәндә дә шуның белән килдегезме? Мәскәүгә чаклы шуның белән. Яхшыдыр инде ул. Нинди яхшы булсын, пычрак. Тавыш гауга, алып сатарлар мәш килә. Проводниклар ират, грузиннар. Бер стакан чәй сорасаң, 3 сум акча таләп итәләр. Кара син аны. Оятларын югалтканнар икән. Югалтканнар, диде Петровна көрсенеп. Бераз тын утырдык. Юк инде. Безнең Татарстан поездына чыкмый инде ул, диде Петровна, урыныннан кузгалып. Үзе чиста, үзе тыныч. Проводницалары, бәбкәйләрем нинди ягымлылар. Гомерләре узын, бәхетләре күп булсын. Рамил Вазиев укыды.